Халыкка дини тәгълиматны аңлату максатыннан Ильяс Халиков җитәкчелегендә мәдрәсә белем шишмәсе дип исемләнгән концерт әзерләнә. Шул уңайдан Татмедиа мәгълүмат агентлыгында матбугат конференциясе үтте. Концертның эчтәлегенә тукталдылар, үзекләр күрсәттеләр. Дини җырларны автор башкаручы Ильяс Халиков, актерлар Марат Баязитов, Ленар Хәммәтов һәм Илнар Галиәхмәтов чыгыш ясады. Журналистларны дингә кагылышлы сораулар да кызыксындырды. Ильяс Халиков бу сорауларга да җаваплар бирде. Беренчедән, без менә бу проектларны беренчеләрдән башлаучы буларак, халык каршысында да, үзебезнең милләтебез каршысында да беренче авырлык халыкка менә бу проектны аңлату. Мондый проектлар бар, менә бу проектларны эшләргә кирәк. Ягъни дини тематикада булган җырларны җырлау, дини рәвештәге спектакльләрне оештыру. Хәзер безгә менә мөмкинлек туды татар дини театры форматында шушы проектны башкарып чыгарга. Минбәр исеме астында эшлибез без Аллага шөкер. Һәм минбәрдә һәр вакытта да хәерле сүзләр һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтеннән булган сүзләр башкарыла.